933 хадис Ан Аби Хурайрата радияллаһу анху ан Мухаммадин Расулиллахи. Абу Хурайра пәйгамбәребездән Аллаһның илчесеннән саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итә. Иза ахсан إذا أحسنت أحدكم إسلامه فكل حسنة يعملها تكتب له بخشر أمثالها. بسم الله. Аллаһның илчесе әйтә, әгәр ди, берәрегез яхшы итеп ислам динен тота икән, яхшы итеп ислам динен тота икән, аның һәрбер эшләгән гамәленә, ягъни яхшы гамәленә, изге гамәленә ун кимендә ун илә сәбгамиятин дигъфин кимендә уннан алып 700гә кадәр яхшы әҗер савап языла. Ягъни аның бу гамәленең әҗер савабы уннан алып 700гә тапкыр тапкырлана. Ва куллю сайятин ягъмалуха туктабу лаху бимислихи. Ә инде берәр гөнаһлы гамәл кыла икән, аның шушы гөнаһлы гамәле тапкырланамы? Хәлил, тапкырланамы? Юк, тапкырламый. Аның бер гөнаһлы гамәле өчен аңа бер гөнаһ языла. Бер гөнаһ языла. Хәтта ялкаллаһу газза ва җәл. Һәм бу кайчанга кадәр дәвам итә? Ул Аллаһны каршы алганчыга кадәр. Ул Аллаһны каршы алганчыга кадәр. Шуңа күрә, әгәр бүген берәр кеше утка эләгә икән, җәһәннәмгә эләгә икән, ул бары тик үзе генә гаепле. Бары тик үзе генә гаепле, без моны башка дәресләрдә дә әйттек. Син нинди начар, нинди кабахәт кеше булырга кирәк. Аллаһ субхана тәгалә сиңа бер яхшы гамәлеңне уннан алып 700гә тапкырга 700гә хәтле тапкырлый. Хәтта бу башка хәдисләрдә килә, 700дән дә артыгракка тапкырлый. Ә бер бер Гөнаһ өчен бары тик бер гөнаһ кына языла һәм шуннан соң кеше Аллаһ янына кайта һәм аның шуннан соң начар гамәлләре шушы 700гә тапкырланган яхшы гамәлләрен баса икән, димәк, бу кеше үзе генә шундый пычрак, кабахәт, гөнаһлы кеше булган. Күпме гөнаһ кылырга кирәк шушы яхшы гамәлләрне басыр өчен? Күпме гөнаһ кылырга кирәк яхшы гамәлләрне басыр өчен? Әле бит әле монысы бер мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, әгәр кеше гөнаһ кылып тәүбә итә икән, аның бит Аллаһ гөнаһларын кичерә. Аның бит Аллаһ гөнаһларын кичерә. Шуңа күрә әгәр кеше инде шуннан соң да җәһәннәм утына эләгә икән, ул бары тик үзе генә гаепле. Ул бары тик үзе генә гаепле. Шейх бу хәдискә тәфсир әйтеп әйтә, Әл-хадисун далил галя вуҗуби тахкик таухид. Бу хәдис шулай ук тәүхидне тормышка ашырырга ваҗиб икәненә дәлил булып тора. Хәтта яхсунал ислам. Ни өчен? Исламы яхшырсын өчен. Ләннәл габда иза хаккака таухид. Таухид илля таухид таухид Аллаһи табарака ва тааля хасуна исламаку. Чөнки әгәр кеше Аллаһның колы тәүхиден тормышка ашыра икән, ягъни бер Аллаһка гына гыйбадәт кыла икән, ягъни Аллаһны башка гыйбадәтләрдән арындырып, үзенең гыйбадәтләрен башка иләһләрдән арындырып, бөтен гыйбадәтен бар тик Аллаһка гына тапшыра икән, аның исламы яхшырачак. Бу аның исламын яхшыртачак. Туктабу ләху әй салюха исламаху ва истакама амраху галя ислам. Шуңа күрә тәүхид, тәүхид ул бөтен диннең асылы. Ул бөтен диннең асылы. Тәүхид иясе булмаса кеше, аның гамәлләрендә файда юк. Әгәр кеше тәүхид иясе булмаса, аның гамәлләрендә бер файда юк. Аның бер гамәле дә кабул кылынмаячак. Аның бер гамәл дә кабул кылынмаячак. Шуңа күрә тагын бер тапкыр кабатлыйбыз. Инде үзебезгә беренчедән, икенчедән кешеләрне, туганнарыбызны чакырганда без аларны иң беренче нәрсәгә чакырырга тиешбез? Тәүхидкә. Тәүхидкә, ягъни бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырга. Бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырга. Аллаһу алям.